Тамга режиссерлар лабораториясы татар әкиятләренә алынган. Соңгы елларда Кариев театрына ата-аналар 3 яшьлек балалар өчен спектакльләр кирәк дип мөрәҗәгать иткән. Шушы әкиятне җылы интонацияны хәзер алыштыра, компьютерлар, интернет алыштыра. Аны үзгәртергә буламы, юкмы, һәм балаларны менә шушы ниндертеге менә шу борынгы әкиятләргә яңа сулыш җибәреп буламы, юкмы, менә шушы сорауга безнең лаборатория быел җавап бирергә тиеш. Әкиятләрне сайлау икесен без иң кичкенәләр өчен татар халык әкиятләренең тупламасына сайласак, ләкин анда да әле без режиссерларга берничә әкият бирдек. Алар менә үзләренә шагын катлаулырак бүгенге көнгә туры килгәнрәкләрне сайладылар. Чөнки аваздаш бүгенге көн белән инде Тукайның 2нче елга безнең юбилей датасы кисек бар шуңа килеп керде. Инде асыл драматургия конкурсында җиңгән, без оештырган конкурста җиңгән Бүре башлы кыз әкиятен инде ул менә шушы драматургия конкурсының бер шарты булып тора иде. Әгәр дә инде тамашачылар фикере буенча беренчелекне алган әсәр менә шушы Тамгада катнаша дигән. Быелның безнең инде менә лаборатория үзегез беләсез, бик кызыклы гына була, чөнки безнең хәзер театр ишендә генә түгел, һәм дә инде театр каршында да площадкаларыбыз бар. Быел эскизларны карарга тәнкыйтьчеләр һәм журналистлар гына килгән. Шулай булса да, урамдагы тамашага халык туктап хозурлана алды. Мәскәүдә укыган яшь режиссер Казан кызы Регина Саттарова Габдулла Тукайның Печән базары Яхут яңа кисекбаш сатирик әсәрен алган. У меня есть татарские корни, разумеется. Мне очень интересно работать с этническим материалом, потому что, мне кажется, это на сегодняшний день очень важной задачей, учитывая те вопросы языковые, которые сейчас возникли в связи со всякими разными ситуациями. И поэтому мне кажется очень верным решением работать с национальным материалом, чтобы была возможность услышать материал, звучащий на родном языке. Режиссерлар белән лабораторияда аның бер кисәген алып, менә шул кисек-баш кисәген алып, халыкка күрсәтәбез. Аның үзгәреше нәрсәдә? Әгәр дә инде бу сәхнәдә спектакль барышында ул ничектер реаль рәвештә дигәндәй, менә башның үзен индидер бер киемнәр белән нитеп күрсәтсәк, шамалап инде художник тарафыннан, рәссам тарафыннан табылган әйберләрне, монда күбесе символикага корылган. Спектакль символик алымнар кулланылып эшләнгән. Бөтен кимчелекне үзенә җыйган кисекбаш кара төстә булырга тиеш кебек. Аның урынына ак шар өстерәп чыгу, диюне бала уйнавы тамашачыны тагын да уйландыра. Бер караганда менә ничектер инде спектакльләр куела ул, шулай бит катнашасың, әмма ләкин менә лабораториядан ул тагын да үзенчәлекле. Ничек кенә әйтсәң дә, анда барыбер режиссерның үз алымы, артистларның үзләренең шунда катнашканда ниндидер үз фикерләре, шунда ничектер тәңгәл килеп изләнү процессы бар. Автор үзүк аның башында һәр истилекне, начарлыкны, әдәпсез, әхлаксызлыкны бик күп итеп гиперболоид соннар белән биргән иде. Спектакльдә әлеге төсмерләрне, әлеге сыйфат билгеләрне чагылдыру кыен. Менә бу әлегә искиз гына билгеле безгә тамашачыга тәэсир итү алымнары эшкә юлында дип саныйм. Һәр эскиздан соң фикер алышулар бара. Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан да тәнкыйтьчеләр чакырылган. Яңа алымнар, яңа приемнар эзләү, ул чынлап та һәр яңа театраль телен өйрәнү, яңа театраль телен барлыкка китерү, ул чынлап та бик зур максат һәм ул гел театр алдында тора, чөнки театр үзгәрә. Быел балалар арасында үзара аралашу, башкалардан аерылып торучыларга сәләтләре белән нишләргә, аталар һәм балалар каршылыгы кебек темалар күтәрелгән. Бүре башлы кыз да шундыйлардан. Ә инде Камыр Батыр әкияте тәнкыйтьчеләрнең игътибарын аеруча җәлеп итте. Монда без театрның яңа режиссерның һәм театрның яңа интерпретациясын күрәбез. Һәм ул бик заманча куелган. Монда музыкасы да аның интернациональ гына түгел, үзебезнең милли музыкада яңгырый, бәйтнең яңа аранжировкасы да бирелгән. Монда актерларның жест һәм пластика белән гомумән сүзсез генә аңлашыла барсы да. Отдельно, когда читаешь сказки в Москве, это одно впечатление. Когда ты приезжаешь сюда, и вот это начинает работать совершенно по-другому. И это здорово. То есть, как бы, грубо говоря, на лаборатории бесполезно что-то заранее придумать и приехать сделать. Артистов ты видишь первый раз. И поэтому мы все вместе, вот это мучительно, иногда радостно, иногда отчаянно рождали вместе. Татар халык әкияте бер караганда 3 кенә бит материал, ләкин менә килгән режиссер Марфа ул шушы татарның мөхитен,
бик көчле фикерне яңгыратты. Һәм бу эскиз киләчәктә балалар өчен, балалар әти-әниләре белән килеп, әлеге спектакльне карарлык итеп, безнең театр аны дәвам итәчәк. Узган тамгадан соң 2 спектакль Сәлам Актәпи һәм Йомрыбаш Кариф театры репертуарына кертелә. Быелгы лабораториядан кайсы әсәрләрне сәхнәдә күрә алачакбыз, вакыт күрсәтер. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.